Неге деп қызыма үйленерге тілейсің? Пайк әфәнді, мен балықшылар ғойләсінен болсам да, менің мақсатым бар. Нинди инде синең мақсатың? Ошхана ашарға. Бірер қошан қонақхана ашарға. Атаң бу никах турында не уйлый? Менің әтием ул мәрхүм. Минем қызым үшін син нәрсәгә әзер? Барысына да. Ә миңа эшләргә әзерме син? Әлбәттә. Нигә қызымны хыялларыннан шулай тиз бош тарткан кешегә бирим? Чөнки ул минем хыялым, әфәнде. Ни эшлисең? Окылдан яздыңмы? 빨리 나와. 그래요. 수영 좀 하고 나왔는데. 많이 나가네. 아니 수영복이 어땠어요 빨리. 정말? 다른 수영복도 있는데 왜 이걸 입어? 알았어요. 우리 가자. Тағым башланды. 빨리 가자. Бәлки безгә катышыргадыр. Нишләргә инде? Нәрсә булды? Белмим, ул килде дә аңа кычкыра башлады. Эй, 왜 그래요? 이제 남편 말이 말 같지 않아? 이제 эй, аңа кагылма. 너랑 상관이 없는 일인데 왜 Ант итәм, аңа тагын бер тапкыр кагылсаң, 자가 뭔데? 너네 이리 뒤에 떨지 마. миңа тимә. Югалганнар. Аның белән синең нәрсә? Кем белән? Майкл белән. Бу көлке. Шулаймы? Берни дә. Бик матур төсләр. Ошыймы? Бик матур. Син кияүгә чыкканга шаттыр мөгаен. Көнләшәсеңме? Юк. Мин хатыным белән сөйләшә аламмы? Аста кунаклар булганын онытмагыз. 알았어. 자기야. Мин бик бәхетле. Атаң бу көнгә кадәр яши алмавы кызганыч. 좋았을 텐데.